Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Республика президенты кем ул? Сайлау нәтиҗәләре билгеле. Машинасында 1 кило наркотик тула бер постында автоинспекторлар Якутск кешесен туктата. Хәмдүнә Тимергалиева вафат. Халык артисты белән 15 сентябрьдә Казанда хушлашалар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 22 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шалуда узган тәүлектә коронавирусның яңа очраклары теркәлмәгән. Шулай итеп 14 сентябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 6857 очрагы теркәлгән, аларның 5651 терелгән. 20се узган тәүлектә. Сайлаулар нәтиҗәләре әзер, сайлаучыларның 80%-нан артыгы үз тавышларын Рөстәм Миңнеханов өчен бирде. Бу хакта 3 көн дәвамында барган экзит пол нәтиҗәләре җиткерде. Статистика буенча иң аз тавышны 3,58% үсеш партиясының республика лидеры Олег Коробченко җыйды. Иң күбе Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов 83,28. Исегезгә төшерәбез, сораштырулар республиканың күп кенә торак пунктларында үткәрелде. Шалыда барлыгы 298,800 кеше тавыш бирде. Шәһәрдә сайлаучыларның гомуми саны 399,503 тәшкил итте. Сайлаулар вакытында барлыгы 50-дән артык тәртип бозу очраклары теркәлгән. Моны Татарстан Республикасының үзәк сайлау комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев җиткерде. Аның сүзләренчә, әлеге очракларның яртысы Россия үзәк сайлау комиссиясеннән, шулай ук 2 гариза прокуратурага да юлланган. Исегезгә төшерәбез, Татарстан Республикасында сайлаулар 11, 12, 13 сентябрь көннәрендә узды. Бер үк вакытта республикада 4 сайлау кампаниясе оештырылды. Шалыда наркотик ташыган наркокурьер тоткарланган. Иратны тула бер постында туктаталар. Тоткарлаган вакытта наркокурьерның машинасында 1 кило наркотик була. ЮХИДИ мәгълүматлары буенча ир кеше Якутск шәһәреннән булып чыга. Хәзерге вакытта әлеге факты буенча җинаять эше кузгатылган. Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева вафат. Бу хәбәрне Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе матбугат хезмәте хәбәр итте. Былтыр ул 70 яшьлеген билгеләп үткән иде. Узган атнада гына Җырчы Тукай районы Бүләк авылында Илһам Шакировка бюст ачу тантанасында чыгыш ясады. Татарстанның халык артисты белән хушлашу 15 сентябрьдә сәгать 10-да Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә узачак. Өлкән Буын университетында инде 13-нче уку елы башланды. Пенсионерлар өчен махсус курсларда компьютер осталыгын өйрәтәләр. Шулда әлеге программа эшләгән дәврдә 10 000 кеше белемле булды. 3-нче Буын институтында яңа уку елы җыр биюләр белән башланып китте. Ул 2008 елдан бирле эшли. Бу вакыт эчендә анда Татарстанның 66 меңнән артык пенсионеры белем алган. Какие вы молодцы! Восхищаюсь вами, потому что вы действительно, как сказал ваш мэр, не сидите на диване, не смотрите телевизор, а хотите знать и знать больше. И с каждым годом вас становится все больше и больше, и программ университета третьего возраста становится больше. Университет эшчәнлеге дәверендә укыту программалары саны 18-гә кадәр артты. Шалда шуларның 11-е гамәлгә ашырыла. Интернет технологиялар дөньясында дәүләт хезмәтләре порталын һәм электрон почта аша мөстәкыйль куллану зарури. Все отдохнули за лето, закончили с огородами, с садами, все в городе. И сейчас как самое время взяться за учебу, сесть за парты. Я думаю, что в этом году мы вновь с вами придумаем что-нибудь, сядем за парты и будем учиться. Всем желаю хорошего учебного года. Ел сайын пенсионерлар арасында компьютер буенча күп төрле ярышлар үткәрелә. Шалалар аларда җиңүгә дә иреште. Быел Ирина Чернобровкина төрле дисциплиналарда 1 юлы 3 медаль яулады. Турнир онлайн режимда узды. Бүген аңа медальләр һәм бүләкләр тапшырдылар. Шулай итеп 3-нче Буын университеты файдалы гына түгел, кызыклы да. Лилия Гатина, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдәшләребезнең умартачы Пигановлардан югары сыйфатлы балны кабат сатып алу мөмкинлеге бар. Татлы продукт Волгоград, Ростов, Әстерхан өлкәләрендә, Краснодар төбәгендә һәм Башкортстанда җыелган.
Бу юлы умарташы Пигановлар 20-ден ортық табигый бал түрлі алып келген. Оларның һәр кайсысы кабатланмас тәмгә ие. Мед диких пчел считается самым зрелым. Он собирается один раз в сезон. Он содержит пыльцу, пергу, маточное молочко, поэтому восстанавливает иммунитет в целом. Тәкъдим ителгән ассортимент бал яратучыларның берсендә битараф калдырмаячак. Сатып алыр алдыннан һәр кемгә табигый продуктны татып карарга тәкъдим итәләр. Сегодня боярышник и цветочный взял я. И каждый год у меня почти нет. Ну, со стола не уходит мед. Шәһәрдәшләребез балны арзан бәядән сатып алу мөмкинлегенә ия. 3 литрлы чәчәк балы 1000 сум. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Умартачы Пигановлар көн саен Экспокама күргәзмә сараенда иртәнге сәгать 10-нан кичке сәгать 7-гә кадәр эшли. Ярминкә 27 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә уңышлы эш атналары теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Центр детского технического творчества номер 5 проводит набор на программу дополнительного образования «Детская инженерная академия» по подготовке юных специалистов в области инновационных технологий. По окончании обучения выдается свидетельство о получении дополнительного образования. Телефон 56 34 86.